Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Чаллыда өйдә диспансерлаштыру башланды. Бу исемлеккә кемнәр керә? 4-нче катта балкон янды. 28-нче комплекстагы янгынның сәбәбе нәрсә булды? Идел Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңайнан чарам шәһәрдәшләр игътибарына үзенчәлекле тарихи спектакль тәкъдим ителде. Яршалда Бөек Ватан сугышы ветераннары өчен өйдә диспансерлаштыру башланды. Медиклар фронтовикларга, тыл хезмәтчәннәренә, концлагерларның элеккеге тоткыннарының өйләренә бара. Сугыш ветераннары өчен госпиталь табиблары белән бергә геройларга Чаллы ТВ телеканалының төшерү төркеме юл тотты. Бездә биек таулар барла, тау астында таллар барла, талда яфрак миндә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Кунакларны бары тик җырлар белән генә каршы алырга күнеккән Мифтах Нурдинов олы яшьтә булуына карамастан күңеле һәрвакыт көр. Әлегә кадәр машина йөртә, бакчага йөри, аның фатиры оранжерея диярлек фронтовик помидор һәм кыяр үстерә. Ветеран җирдә эшләргә күнеккән мин дип һәм шул аңа көч бирәде. Сугыш башланганда аңа нибары 15 яшь була. Я устал уже для фронта, хлеб сеять, помогать фронтам. 17 лет исполнился, в 43 году призывали в армию. Ветеран сугыш еллары турында өенә килгән медикларга да сөйләде. Мультидисциплинар бригада исә сугыш ветераннары өчен госпиталь табиблары. Медсестры, фельдшера берут все необходимые анализы, кровь, мочу, проводят ЭКГ-обследование. На основании уже этих анализов мы потом выезжаем для углубленного осмотра. Это получается терапевт, кардиолог, лор, офтальмолог, уролог, невролог. Белгечләр фронтовикларга һәм тыл хезмәтчәннәренә баралар. Һәр ветеранга 45 минут вакыт бирелә. Көн саен табиблар үз өйләрендә 7 пациентны карарга өлгерә. Табиблар диспансерлаштыру үткәргән арада геройлар исә куркыныч сугыш еллары турында сөйли. Отец у нас добровольно уехал. Его проводили, осталось у нас 5 детей. Все мы живы-здоровы выросли. Отец погиб на войне в 42 году. Диспансеризациядан соң фронтовиклар тыл хезмәтчәннәре кирәк булганда стационарга юллама алалар. Алар сугыш ветераннары госпиталендә дәваланачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кайгылы хәбәр Чаллының Үзәк район башлыгы Искәндәр Галимов вафат. Аның гомере Камчаткада Авачи чаңгы марафоны вакытында өзелә. Старт алдыннан Галимов үзен яхшы хис иткән 40 километр чамасы үткәч кенә хәле начарланган. Аны табиблар кизү торган Петропавловск-Камчатский спорт комплексына алып килгәннәр, тик аның гомерен саклап кала алмаганнар. Әлеге фаҗиганың төгәл сәбәпләре ачыклана. Кайбер мәгълүматлар буенча мәрхүмнең 20 апрельгә Чаллыга алып кайтачаклар. Искәндәр Галимовка 61 яшь иде. Аны Чаллыда спорт яратучы җитәкче буларак беләләр. Камчаткага ул чираттагы ялу вакытында киткән булган. Искәндәр Галимов 2012 елдан Үзәк районы башлыгы. Моңа кадәр башкарма комитет аппараты, оештыру һәм аналитик эшләр идарәсен җитәкләде. Хакимият структурасына килгәнче 23-58 мәктәпләрдә физик укытучысы, директор урынбасары булып эшләде. Чаллы ТВ телекомпаниясе коллективы Искәндәр Нургали улы Галимовның туганнары һәм якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. Ел көннәре гадәттән тыш хәлләрсез булмады. Шимбә көне шәһәрнең яңа өлешендә 28-17 йортында янгын чыкты. Бәхеткә каршы зыян күрүчеләре юк. Янгынның сәбәбен Лилия Гатина ачыклады. Роксана Даубаева ире белән янгын шаһитләре була. Чалларның сүзләренә караганда, кичке 4ләр тирәсендә өйләренә кайтканда алар 28-17 йорты балконнарының берсендә шартлау тавышы ишетте. 4нче катта ялкын күреп, ире белән хатын шундый гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренә чакырта. Мы увидели, что взрыв идет, и балкон, и вызвали пожарную. Вроде бы с 5-го этажа выкинули бычок. Вроде бы, но я не утверждаю, но вроде так. Янгын сөндерүчеләр килгән арада җирле халык утны мустакил рәвештә сүндерергә тырышты. Шаһитлар фатирда кешеләр бардыр дип борчыла. Шуңа да вакытны озакка сузарга ярамый. Там с тазика поливали. Женщина с 5-го этажа выглядывала, соседи повыглядывали с 4-го этажа. Все, закрыли окна, зашли обратно. Больше никого не было. Янгын сөндерүчеләр урынга берничә минут эчендә килеп җитә. К приезду было обнаружено горение балкона на площади 3 квадратных метров. Пострадавших при пожаре не было. Предполагаемой причиной пожара явилось неосторожное обращение при курении.
Бу янгыннарның иң киң таралган сәбәпләрнең берсе дип билгеләп үтә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. Сүндерелмәгән тәмәкенең пыскып ятуы озак дәвам итәргә мөмкин. Моннан тыш тәмәке төпчеге күршедәге балконга очып кереп, ут чыккан очраклар да аз түгел. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Идел буе Болгар дәүләте чорына әйләнеп кайттылар. Татар драма театрында шәһәрдәшләр игътибарына үзенчәлекле тарихи спектакль тәкъдим ителде. Тамаша Идел Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңайнан оештырылды. Спектакльне карарга чалы мөселманнары чакырылды иде. Тамашаның Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да карады. Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. 922 ел шушы вакыттан Идел буе тарихы һәм ислам дине таралуының яңа дәвре башлана. Ул чакта Болгар дәүләте белән Алмыш хан идарә итә. Хәзәр ханлыгы бәйлегеннән котылу максатыннан ул Багдадка илче җибәрә. Илне ислам диненә күчерү һәм дәүләтне таш ныгытма белән урату максатын куя ул. Элекеге чорга әйләнеп кайтып, шундагы костюмнар, шундагы декорациялар, шундагы ниндидер мөхит тудырга тырыштык. Менә безнең килеп чыкса, әлбәттә инде без бик рәхмәтле булыр идек. Болгарларның ислам динен кабул итүе гарәп сәяхәтчесе Әхмәт ибн Фадлан белән тыгыз бәйләнгән. Ул килгәч Идел буе Болгар дәүләте рәсми рәвештә исламны кабул итә. Аның турында тарихи фактлар бик аз. 922 ел атмосферасын булдыру өчен сценарий авторына бик күп тарихи китаплар белән танышырга туры килә. Болгар дәүләтендә ни өчен нәкъ менә ислам диненә таянганнар, ни өчен нәкъ менә шушы динне кабул итәргә, дәүләт күләм итеп кабул итәргә шундый карарга килгәннәр. Шу сорауларга җавап эзләп, бик күп әдәбият белән танышырга мәҗбүр булдым дип мин моны сөенеп кенә әйтәм. Һәм халыкны, дәүләтне менә дин чынлап та бер байрак астына берләштерә ала икән дигән үзем өчен ачыш ясадым. Нәкъ ислам дине Идел буе Болгар дәүләтенең киләчәк тормышын билгели, аның үсешенә этәргеч була. Әлеге спектакль нигезенә сценарий авторы ислам дине халыкны гына түгел, гомумән дәүләтне дә яхшы якка үзгәртә ала дигән мәгънә сала. Лилия Хәбибҗанова, Айдар Мусин, яңалыклар. Ураза тутучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан аеның 18нче көне сәхәр ашауны төнге 1 сагать 38 минуттан төгәләргә кирәк. Ифтар, ягъни авыз ачу вакыты 18 сагать 44 минутта. Татарстан мөселман диния нәзарәте закат һәм фитр нисабы күләме үзгәрү хакында белдерде. Бу алтын һәм көмеш бәясенең сату алу базарында тотрыксыз булуы белән бәйле. Фитр садакасын түләү өчен нисаб күләме хәзер 39865 сум, закат чыгару өчен нисаб күләме 439,110 сумны тәшкил итә. Фитр садакасы һәм фидия күләмнәре үзгәрешсез кала. Россиянең үзенчәлекле ярминкәсе Чаллы халкын кунакка чакыра. Ул 19-ннан 23 апрельгә кадәр 32нче комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан павильонда узачак. Шәһәрдәшләргә сыйфатлы өс киемнәре һәм татлы ризыклар тәкъдим ителәр. Ярминкәдә товарлар ассортименты киң. И деликатеслары чабычы, омуль, муксун, хариус балыклары. Салкын көндә тәнне дә күңелне дә җылтырлык хуш исле Кырым шәйләре тәкъдим ителә. Шәйләр тагын да тәмлерәк булсын өчен Башкортстан һәм Алтай якларыннан сыйфатлы бал, Сәмәрканд хәлвәсе һәм чучхела сатып алырга мөмкин. Ярминкәдә Идел буе һәм Себер аш тәмләткечләре, бизәнү әйберләре, ирбет, каба, грек шикләве дә сатып алырга мөмкин. Чаллы халкына зәвыклы үз киемнәр дә тәкъдим итәләр. Шәһәрдәшләрне 19-ннан 23 апрельгә кадәр 32нче комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда көтеп калалар. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезгә уңышлы шатналар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Санаторий Шифалы-Суйжменвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «Аттестационный пункт «Надежность» проводит механические испытания, металлографический и химический анализ металла, определение марки стали. Телефон 70 76 20.